Ли бик әйбәт хатын булачак деген. Ау. Мин беренче тапкыр лифтта Лийле үктем. Это было очень неловко. О, вопрос просто в тему. Ел постоянно комплиментлар күбәйтеп пришли башлады. Синең плечи такие широкие, такие широкие. Еще аның туган көне көз көне. А көз көне безнең обычно. В смысле көз көне? Ближе к осени. О, вообще любой бер өчен үпкәләр. За взгляд может үпкәләргә. Мин Лияны кыяфәт өчен яратмыйм. Ну, кыяфәт өчен тоже яратам инде. Хатын яшь, чибәр. Ой, мне нравится это шоу. Саламатсыз, хөрмәтле дуслар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле дуслар. Без бүген шундый бик үзенчәлекле тапшыруга килдек. Сораштыргалаштыргалау дип атала бу тапшыру. Монда безнең алып баручы юк. Без инде бер-беребезгә сораулар бирәчәкбез. Ул сорауларны без күрмәдек. Безгә аларны әле генә тапшырдылар. Шуңа күрә башлап җибәрәбез. Мине беренче тапкыр күргәч, нәрсә уйладың? Беренче тапкыр мин сине бит сиңа 14 яшь иде. Лига ул вакытта 14 яшь иде, миңа 25 яшь иде. Шул вакытта без таныштык. Ул вакытта инде Лия минем өчен, бәләкәй кыз иде инде. Без бергә бер сахнада чыгыш ясаган идек. Ә инде менә күп еллар үткәч, 2019 елда без менә шул 14 яшь, Лига 14 яшь булганда, где-то шуңардан соң бер 5-6 ел аралашмадык. Һәм күрешмәдек. Социаль челтәрләрдә дә мин күрмәдем. Һәм инде менә әтием кызганычка каршы 2019 елда бу дөньядан китеп баргач, без Лия миңа язды да. Ну, бу бик узун история, аны сөйләргә микән тулысынча? Ничек уйлыйсың? Белмим. В общем, безнең интервью була бит. Интервью була. Ярар, сөйләп китәм тиз генә, постараюсь кыскача. Әти китеп баргач, аны җирләргә кайттым, мин ул вакытта Дубайда идем. Аннары инде 40 көнгә кайткач, аш үткәрергә. Лия миңа Инстаграмда язды. Слова поддержки, бәлки күрешербез дип язды. Кызганычка каршы ул көнне уже күрешеп булмый иде, чөнки миңа Дубайга очарга кирәк иде. Минем по плану әтинең машинасын мойкага кертеп юып, аэропортка барып очып китергә иде по плану. Төнге 2дә мин бер мойкага кердем, анда бик күп машина иде. Икенче мойкага кердем. Анда берсе дә юк иде, машинаны куйдым юырга. И бер мәнне мин анда абыем белән идем. Килеп керде Лия. Һәм шулай безне, менә Аллаһ Тәгалә безне связал. Һәм анда инде мин Лияны уже күргәч, без анда каралаша башладык. Мин шунда уйлап куйдым. Иң беренче уй булды, Лия бик әйбәт хатын булачак деген. Ау. Бик әйбәт. Син. Кайчан сиңа беренче тапкыр яратам дидем? Мин хәтерлим, бу минем өйдә булды. Без диванда утырдык. Һәм Артур миңа әйтә, давай встречаться, я тебя люблю. Да? Да. Ничего себе. Хәзер мин. Безнең беренче свидание кайда булды? Беренче свидание. Беренче свидание. Ну, безнең свиданиялар күп булды инде, романтические свидания были. А так, беренче тапкыр, но менә шул как раз таки мойкада свидание дип әйтергә була. Әйе. Без аны не планировали дигәндәй. Шулай үзебез случайно анда очраштык та, һәм инде без анда бер сәгать ярымлап бергә утырдык, аралашып утырдык. Шул безнең беренче свидание шунда как раз булган, мойкада. Мин тәкъдим ясагач, син икеләнеп тордыңмы? Юк, мин бу интервьюда безнең әйттем, конечно, это был шок. Я ожидала предложения немножечко позже, но когда ты мне сделал его, я сразу ответила «Әйе». Юк, син алай димәң. Конечно! Конечно, мин әйттем, конечно! Да, бик тиз җавап бирдең. Әйе. Минем кәеф юк, тузынам. Мине ничек тынычландырырга? Артурның кәефе обычно бар. Әгәр булмас, мин аны үбәм, кочаклыйм, әйтәм, мин сине яратам. Һәм бу, наверное. Яр.
Согласен? Наверное, согласен. Так. Әзір. Что там, так много, что ли? Сложное слово. Сложно? На английском скажи. Сейчас. In English. Бу точно минем хатын була. Тәкъдим ясыйм. Дип карар кылган мезгилеңне искә төшер. Вообще, в целом, миңа мына давай деп турушылар бик күп булды. Например, мен бүтүнүсү белән советовался, әни дә миңа әйтә иде, улым, давай сузма, Лия бик әйбәт кыз, әйдә, давай тизрәк дип. Но мен өзүм тоже, без бит встречались бер ай гына, и бик тиз вакыт ичендә мен Лиянын кулын сорадым инде. Мен аңа уже беренче свиданияларда ук төрле серьезный сораулар бирә идем, ничә бала телисең дип, күйеүгә чыгарга син әзерме дип. Һәм инде мин кулын сорар алдыннан машинада утыра идем. Мин Казанга барырга тиеш идем ул вакытта. Машинада утырдым и уйланып киттем. Бу тормыш бик кыска, миңа инде уже 30 яшь. Һәм мин Лияны яратам, аны бәхетле итәсем килә дип уйладым да, сразу әти-әнисенә шалтыраттым да, әти-әнисе белән барып сөйләштем дә һәм кулын сорадым. Алар әйттеләр, забирай дип. Так и было. Мин сиңа биргән иң ошамаган бүләк. Ондай юк. Әйбәт. Ондай юк вообще. Мин сиңа әйбәт бүләкләр бирәм бит. Например? Например? Кольцо. Кольцо. Язык. Язык. Парфюм. Тот. Все? Всё. Айда. О, вопрос просто в тему. Бу бик кызык сорау. Кайчан соңгы тапкыр миңа ачуың чыкты? Бүген. Без бүген Чаллыдан килдек. Мен за рулем. И әзерәк покусали. Но потом во время интервью алдынан мен айтам, Лия, мен сені өп келаткан болсаң, зинһар өчен ғафу ит мені. Дедік, и кул кысыштык. Әйбәт. Әйбәт. Берәр кызның миңа шамадан тыш игътибар күрсәткәнен сизсәң, нишлисең? Мин бер нәрсә эшләмәчәкмен. Ну да. Чөнки мин Артурга бик доверять итәм. Итәм. Так сказала. Итәм. Ну, андай ситуация безнең булган бер тапкыр. Анда Лия отреагировала так, что ул бик нык озак көлә башлады. Туктай алмыйча көлә. Магазинда? Да. Мен әйтәм, Лия, нәрсә булды? Извините, я смешинку поймала дип әйтте. Артур, ты понял? И тоже начал потом смеяться. Ну да. Но мы оттуда убежали потом. Можешь рассказать? Ой, рассказать? Бер кыз. Короче, бер магазинда бер сатучы кыз, без анда костюм алырга килгән идек. И ул постоянно комплиментлар күп итеп эшли башлады. Синең плечи такие широкие. Что он еще говорит? Что он еще Постоянно, говорит? ну, вам это все идет. И он меня наводит то так. Вот так, и вот так. Я просто стояла и начала реально смеяться, у меня истерический смех. А мен думал, хоть бы Ли бер нәрсә эшләмәсен, и хоть бы Ли не сорвалась. Чөнки бу беренче ситуация шундай Да, булды. беренче тапкыр. Һәм Артур белмәде нәрсә мин. Да, и мен, ну, нәрсә эшләрме икән дип хәзер шулай уйлап тордым, и мен думал, ладно, спасибо дип уже мен китә башлаган. Ли кычкырып көлә башлады вообще. И киттек без аны. Мин кайсы ризыкны соңгы тапкыр тәмсез итеп пешердем? Ли вообще в целом нык тәмле пешерә һәрвакыт. Вообще нык тәмле. Дубайда, например. Но без Чаллыда бик особо алай пешермибез, потому что безнең чайхана бар, хәләл. Без анда кафеда ашыйбыз инде үзебездә практически көндә. Чаще всего. Да. Мы с собой берем, кафеда ашыйбыз обедларын. Вот. А так, Дубайда вот яшәгәндә Ли көн саен пешерә иде, и вообще төрле ризыклар, и бик тәмле пешерә. Даже бәлеш пешергән ел минем туган көнгә Дубайда. Соңгы тапкыр кайсы дустың белән минем турында һәм нәрсә дип сөйләштең? Минем бер дустым бар, бу Настя, моя лучшая подруга. Нәрсә турында? Ну, обсуждали меня там, что-нибудь говорили.
Ну, обсуждали грубо будет. Сөйлештік. Мен Ну, а ты иттім. вообще никогда после встречи с Мен- подругами приходишь и говоришь, что сильно шулай мақтыйлар, да. Артурны... Бітінісі мақтай. Рахмет. Ну, Настя білен. Нәрсе турында мен айттым, мен сені яратам. Сен шындай әйбәт. Oldu mu? Next сұрау. Я, да, или ты? Мен. Қайшан соңғы тапқыр мені башқа егітлерге күнледің. Не было такого вроде. Да. Ну, недавно не было, а так в начале если только, ну, и біз андай моментларны тонкости обсудили, чтобы какие-то грани не переходить. И, ну, Ли айтмышлы, Ли ведь вот мен айтады, что он доверяет мне полностью. Мен тоже Лиға доверяю. Мы, Ну, например, друг у друга в телефоне не ковыряемся, там переписки не ищем. Пароли знаем, спокойно можем там фотки Ну, перекинуть иә, или еще былай что-то. оларға ашырға можем, шұқынып отырмайбыз. Мендегі үш ең яқшы сыйфат. Бірінші, Артур очень добрый. Екінші, всегда приходит на помощь. Үшінші, он умеет все. Абсолютно все. Даже если что-то не умеет, он найдет, как это решить. Будет сидеть хоть 5, хоть 10 часов, но он это сделает до конца. То есть Да. упорство. Ну, біздің, в основном вот Дубайда, анда біздің шундай чисто сахна тұрмышы, күн сайын выступлениялар, пляж. А вот жолға қайтасың, анда уже бошлана бытовуха. Біз қайту біле неге ремонт ішледік, анда постоянно. Мен әти бәлеке шоқтан үйреттейін да именно шундай сантехникаға, анда электрикаға, если вот Лидің әбисінің үйінде, если что-то надо поменять, спокойно поменять. Ол әйті, Артур, Меняем, ясайбыз. мен сеңа үш топтым. Мен сені күтем. Ну, бәлеке шоқтан, мен бит каникуларын ауылда проводил, әби бабайларда. Шул әти үйретті мені, бабай, руками работать. Шуны көре. Спасибо большое. Ай, рахмет. Біздің ғойләдә кім ақшаны көбірек тұздыра? Туздыра Ли. Вообще, ярата туздырға. Ли біздің ярата брендовую одежду. Еще аның туған күні, күз күні. А күз күні біздің обычно. В смысле күз ближе, күні? ближе к осени, в конце августа енді. Вот, а күз күні как раз шыға iPhone. Я поняла, к чему ты Да, клонишь. и аның қар вақыт ол күтіп отыра. Туған күнге аңа керек яңа iPhone. Бір вақыт түгел, бір тапқыр болды. Ладно. Ну, в общем, Ли. Әйе. Мен обычно, ну, ғойлеге енді. Ғойлеге. В бизнес вкладываемся постоянно. Миңа косметика керек, шампуньнар керек. Шампуньдар профессиональныйлар керек. Әйе. Екі Күлбәкләр атнаға керек. бір брови, ресницы, ногти. Ой. Ну, алар Это того енді, стоит. это уж мелочи. Ярар. А там Карл Лагерфельд, всякие. Такой. Давай дальше. Мин біліп яки білмейше әйткен сенің көңіліңдә кіріп қалған ауыр сөз. Мен бойтмин. На татарский как раз переводили мои слова, помнишь? Да. Да. Не будешь говорить? Yok. Ярар. Bu между Ну, нами только. шундай страшный нашар сөз түгел. Әйт инде. Ну, жоқ енді. Ну и все. Ну, біз бір таптыр, мен бір сөз айттым да, и ол біздің, кстати, в шуточную форму поменялось, и біз аны, мен аны частенько использую. Ну ладно. Ну, животные, это которые Бу ты. индюк. Күрке, татарша күрке бұл. Курка. Ну это очень мило, кстати. Да. Если Ли бірінсі аңламышы отырса, мен айтам индюк деймін. Ну ты индюк. Ой. Нинди юк кына әйбер үшін сиңа үпкәли алам. О, вообще любой бір үшін өпкелі. За взгляд может өпкелерге. Ну, за взгляд, да. Ну Посмотрел как-то неправильно. да. Бывает такое, да? Да. Ли біздің өпкелерге ярата. Мне кажется, в комментариях там пойдет, какая она плохая. Не, Ли вообще хороший. О, это все шутки. Сен мені алдаған бірер ұшырақ турында сөйле.
Мен Yapma. даже хәтерләмим. Ни разу не было такого. Юк. Андай ситуациялар булмады. Мин әйбәт хатын. Давай, давай дальше. Мин әйдә нәрсә? Эшләргә яратмый. О, Ли вообще в целом айбат хозяйка. Вот. Меня тергею обычно за то, что мен вещи разбрасываю. Ну, без уборкаларына без бірге эшлейбез. Біз договариваемся, например, бүгін генеральная уборка. Самый нелюбимый, ты уж скажи. Ну, башта Да. сенің самая нелюбимая это была посуда. Юк. Сначала. В самом начале. Помнишь? Синен чашкалар только. Ну да, то, что мен постоянно кофе попил, например, и она қолдырып кетіп, и ол яратмайды. Ну, со временем полюбила. Ну, больше всего мин Ну, и Дани юрга яратмайды. Юрга яратмайм вообще. Пылесосить любит, но мыть не любит. Мен сиңа иқтибарны жетерлік дәрежеде бөліп беремін. Внимание Достаточно тебе ли хватает? внимания Да. уделяешь? Артур бег внимательный, как я уже говорила, и... Ой, не могу. И что? Артур, наверное, точно один из самых внимательных и классных парней на всем белом свете. И таких, как он, я никогда вообще не встречала и не видела. Ты чуть не заплакала, да? Да. У меня тоже я чуть не посиделась. Спасибо, рахмат. Сиңа рахмет. Сиңа рахмат. Сиңа рахмет. Ух, Син? мин. Син. Бұл просто замечательные. Талашқаннан сын кім бірінші адым ясый. Ну, түрліше былай енді. А так, Бүгін мен. Бүгін сен, Бүгін мен. Иногда сен, иногда мен. мен көбірек. Зависит от того, кім виноват. Я. На самом деле. Чаще всего виновата я, поэтому. Получается, да? татар эстрадасында тағында популяр болу үшін бізге нәрсе жетмей. Бізге уақыт жетмей. Һәм әзірәк кенә внимательности. Именно даже не внимательности, внимание. От кого? Самому себе. Ну, Песня. самый главный, да, вақыт біздің, потому что бизнес, больше бизнесом занимаемся, шоу, да, біздің постоянно в чайхане. Продукты. Да. Ну, а в целом біздің план бар на будущее. Бізге енді концертлар жетмей, әлбәтте, бізге Концертлар точно. музыкантлар жидік, кастинг ішледік, күзге планируем концерты. И тағын хитлар бізге көбірек жазырға керек. Но біздің мына бір хит бар, Алла берсе шығарабыз біз Алла аны. берса. Скоро, 3 сентябрьда шығарашақпыз. Былай 3 біздің сентябрь біздің Кельсин жыры бетінде біздің выстрелил. Вот, Әлфис Хаямовның жыры, біз ретро жырына переделали. Ол біздің прям хит болды. Хотя мы вообще не ожидали. Да. И не планировали аны выпускать. Біз аны Линың бабасының юбилейына бөлек етіп ясаған едік. Вот. И қазір біздің тағам бір жыр бар на примете, скоро шығарабыз. Әйе деп атала. Әйе деп атала. Минем внешностьта нинди өзгәрешләрне син кабул итә алмас идең. Ну, Барит, вопрос ты меня задаешь. Если я потолстею, ты меня будешь любить? Она, наверное, часто берәлердер сразу. Ну, а в целом, ну, Лина, яратсаң енді ол, ну, нәрсе болса да яраташақсың, кішіні яратсаң. Мен Лина қияфет үшін яратмайм. Ну, қияфет үшін тоже яратам енді. Но главное уж... Чтоб не расслаблялась, да? Да, чтоб не расслаблялась. Но главное нәрсә. Ну, главное, кішінің ішке не енді, жаны, ойлары, хислері. Мына Ли белән бірінші тапқыр очрашканда мен бит әйткән идем, то что бикәйбет хатын булачак дип уйлап куйдым дип. Но миңа менә аның эчендә бик нык ошады, ул бик нык веселая, с одной стороны, легкая шундый, наивная, ну и в то же время аңа ул вакытта сен 19 яшь иде бит. И шундый взрослый мыслящий, шундый бик
Акыллы сүзләр сөйләп, шуңа менә шул ике качество совмещенный миңа бик нык ошады. Бик әйбәт. Син. Син минем характерда нәрсә үзгәртер идең? Что есть? Слишком долгое ожидание. Синең характерда... Как это назвать-то по-русски? Ты сильно вспыльчивый иногда. Резко Ну да. вспыльчивый. Без над этим работаем. Әйе. Барығыз да әйбәт. Кызмаска өйрәнергә кирәк. Мы над этим работаем. Әйе. Ну, вообще, в целом, менә, мәсәлән, чит илдә яшисең, анда кешеләр бигрәк шундый добрые и ничектер в работе җиңел. Монда контингент төрле була. Вот. Шуңа күрә, тем более безнең монда иҗат белән генә не связанный эш, ресторанный бизнес ул в целом бик шундый авыр, ответственный эш. И кешеләр белән эшлисең, персонал белән. Шуңа күрә бывает, наверное, иногда. Минем гардеробтагы иң кыйммәт кием. Платье, наверное, ак күлмәк, да? Күлмәк. Әйе. Нинди бренд әле ул? Циммерман. Циммерман. Ну, әйт нинди күлмәк. Ак күлмәк? Мен сиңа, мен Лиянең кулын сораганда, ул шул күлмәктә иде. Яни синең туган көндә. Һәм без кибеттә миңа сатучылар әйттеләр. Син шундый чибәр бу күлмәктә. Может быть... Как может быть? Может быть, что? Не может быть. Алар әйттеләр, син невеста кебек. Да. Һәм бу И как раз шул күлмәктә булганда предложение эшләде. Әйе. Сумка Карл Лагерфельд, которую я подарил. Не дороже? Самая дорогая. На втором месте? Да, на втором месте. Ну, сумка кием түгел. Ну да. Безнең парда кайсыбыз романтик? Білмеймін даже. Біз... Сен аша алмайсың ба? Біз икебізде прям романтик түгел. Ну, не скажи. Мен сиңа организовываю бит романтические свидания. То на лошадках, это же все романтика. Ну, романтика... Мен фильмларда кебек ойладым. Пение под окном. И вот эти все вещи. Ладно. Нет, конечно, Артур мне делает романтические свидания, приглашает в интересные места. Но мы уж оба мы романтики. не супер-супер романтики. У нас есть романтика, но не такая, что прям... Ну ладно. Нет, если не согласен... Ну хорошо, давай. Ты теперь. Ладно, ну я имею в виду, вот как в фильмах, нет уже такого, как вот показывают вот это вот все. Ну ничего себе, я тебе предложение как делал, это что, не романтика? Это же вообще очень романтично было. Видимо, у меня нет. У тебя какой-то... Не тот образ романтики. Нет, Артур очень романтичный. Но если по сравнению с Артуром, я тогда не такая романтичная, Все, как он. мен романтик. Соңғы тапқыр мен сені не үшін һәм ничек мақтадым? Кеше, наверное, вот кеше мен бір жырға саксофон прописал. Вот. Пушка. И саксофон Лия тыңлады да, и айтты, вообще шеп, ничего себе сен наиграл деп. Крутой саксофонист дейді. Мен? Бизнес яки сахна арасында сойларға туры келсе, қойсын сойлар идең? Бизнес или сцена? Сахна. Сахна. Чөнки мен сахнада себя, как сказать, получается, в своей тарелке чувствую. Я выхожу, принимаю эту прекрасную энергетику, отдаю свою прекрасную энергию людям. Это прекрасно. Следующий. Гаиләдә яшь
айырмасы зур булуын плюс һәм минуслары. Плюслары гына бар аның, дип уйлыйм. Минуслары юк. Давай не минуслары, а сложности нинди бар. В целом, ничектер без гармонияда яшайбыз, и гаиләдә безнең зур ара булу. Теге хатын яшибез. И плюс бергә үсәсез инде менә Лига, например, кайбер әйберләрне мин аңлата башлыйм, и ул с пониманием относится, теге аңлатасың, өйрәтәсең. Вот. Наверное, Лига тоже миңа кебек 32 яшь булса, ул, наверное, слишком умный булыр иде. Ну, и күп жизненный опыт зур булыр иде. В этом плане. То, что мин башны вообще катырыр иде. Ой, мне нравится это шоу. Без ни өчен идеаль пар. Без? Да потому что все у нас подходит. Мы бір-бірімізді сеземіз, яратабыз. Мы очень стильные, современные. Вот как раз Ты таки что-нибудь вот добавишь? В дополнение бер кайсыдыр сорауга сөйлесе килгән иде. Менә то, что безнең вообще безнең менә без башлаган вакытта ук уже безнең тормышыбызда ниндидер шундый мугҗизалар бик күп иде. Бик Вот. Мәсәлән, мин сөйләп киттем бит, ничек без случайно очраштык автомойкада. Соңнан инде аралаша башлагач, оказалось, что без вообще юлаша яшәгәнбез. Минем әнинең тәрәзәсе һәм Лиянең әнисенең тәрәзәсе аша бер-беребезгә кулны булгап була. Һәм инде менә без уже мин үзем уйлана башлагач, гаилә корырга Лия белән. Мин исламда менә дуа бар, истихара дип атала. Мин шул истихара дуасын, аны йоклар алдыннан мусульман кешесе укый һәм Аллаһ Тәгаләдән сорый, төрле сорауларга җаваплар сорый инде. Мәсәлән, башта без Лия белән әзрәк аралашканда булган шундый период, мин бик теге настойчиво аңа язмый идем, шалтыратмый идем. Шундый период булып алды, и мин истихара укыдым да и сорадым Аллаһ Тәгаләдән, дөрес эшлимме мин, юкмы. И Аллаһ Тәгалә сиңа җавабын бирәсе килсә, ул сиңа төнлә берәндәй төш күрә инде. Шунда миңа төш күрде, ничек Лия мине отчитывать итә иде, әйтә миңа: "Артур, син дөрес эшләмисең, как так можно, тегеләй булай." Ну и минем өчен ул зур знак булды, мин сразу уже Лияга более настойчиво сөйләшә башладым. Икенче тапкыр мин истихараны укыганда, ул уже Лиянең кулын сорар алдыннан Аллаһ Тәгаләдән сорадым: "Лия белән миңа гаилә корырга микән, бергә булырга микән, өйләнергә микән?" дип. И шунда миңа төш керде, ничек мин Лияны провожаю домой, но мин аны не просто провожаю, а прям на руках нес. Төш буе шулай мин кулымда өенә хәтле нес. Вот, ул минем өчен шундый зур знаклар иде. Һәм инде шулай ук менә как раз кулын сорар алдыннан мин Казанга килгән идем. Өченче сон булды же. Ну, өченче сон төш ул минем әнигә еще төш кергән иде. Минем әнигә төш кергән иде, ничек Лия Коръән укып утыра төшендә, әнинең төшендә. Вот. Менә мин Казанга килгәч, минем апаемның ире Абдулла исемле, ул соблюдающий мусульманин, и ул минем теге духовный наставник в плане ислама. Ул миңа һәрвакыт тоже әйтә: "Артур, әйдә тизрәк никах укыт, по исламу, по законам шариата барсыда булырга тиеш, сузма" дип. И шунда без җомга намазына Абдулла белән бардык мәчеткә. Җомга намазыннан соң без братьями мусульманами киттек ресторанга ашарга инде, пообедать. Шунда безнең каршыда бик уважаемый хәзрәт утыра иде. И шунда Абдулла аңардан сорый: "Али хәзрәт ди, менә минем, брат ди, аңа истихара укыгач шундый төшләр керә. Это что значит?" дип сорый инде. Ул әйтә: "Значит, аңа срочно никах укытырга кирәк, тизрәк ашыгырга, никах укырга, потому что андай знаклар ул Аллаһ Тәгалә просто так бирмәй" дип әйткән инде. Әйтте. Мин үзем тоже утыраем шунда. Ул әйтә: "Али хәзрәт, если вот маме будущей невесты, маме приснилось, как вот будущая жена сидит и читает Коран. Андай очракта нәрсә значит ди?" Ул әйтә: "Али хәзрәт әйтә, если шушы брат монда утырса ди, бу өстәл артында ди, он немедленно должен встать и побежать ди никах укытырга" дип әйтте инде. Что Артур и сделал. Да, и безнең ничектер менә шул бүтән әйберләр, альхамдулиллах, менә Аллаһ Тәгалә ярдәме белән гармонично складывается. Иҗат ягында да, бизнес ягында да,
Біз мына Эмиратта да бірге бір-бірімізді поддерживать етіп ішлейбіз. Біз har уақыт 24/7 бірге. Екеу бірге, бір-бірімізден ауырамайбыз. Ну, әлі біз бек көп түгел енді, бірге біз 2 ел. Вот. Кімге бұл көп? Кімгедір көп, да. И біз шул 2 елілік никах оқыттық, расписались. Біз никахта 10 кіші гана жиған ек, чүнки коронавирусның самый шындай жесткий вақытлары еді. И тойны отложили. Һәм біз қазір уже мына запланировали 3 сентябрьға зурлап той өткеріге. Той біздің ала берсе халал форматта була. И біздің скоро яңа жер шығачақ. Бірнеше даже. Әйе. Приветлар. Приветлар. Барысына да зур сәлем. Қараушыларға, әнилерге, туғанларға, тыңлаушыларға. Тапшыру бик қызықлы. Тағын келербіз. Әби бабай, ниети, сәлем. Удан. Ше. Рәхмәт.